Исәмсіз эфирда сейшәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Шаллы тослары республика күләм бәйгедә 9 миллион ярым сум акча аткан. Әлеге акчаларны нәрсәгә тотачаклар, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Электр энергиясы өчен тарифлар югары, устав белән таныштырмадылар. Шаллы төбенең кайнар лирдәсенә Восход бакчачылык ширкәтеннән мөрәҗәгать иттеләр. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. 22 иҗтимагый җирле үз идарә рәисе республика конкурсында катнашып, шәһәргә 9 миллион ярым сум акча җәлеп итте. Җиңүчеләрне Казанда бүләкләделәр. 2018 елда башкарган эш нәтиҗәләре буенча 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар бирелде. Акчалата грантлар тапшырылды. Бу акчалар нәрсәгә тотылыр? Комсомол районында нинди үзгәрешләр көтелә? Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Бумажник җирле үзидарә рәисе 1-нче урын алган, аны 660 мең сум белән бүләкләгәннәр. Микрорайонда яшәүчеләр белән бергә бу акчаларны 17 А15 йорты ишек алдын яңартуга тотарга уйлаганнар. Очень хочется, чтобы в нашем комплексе, он у нас довольно-таки неплохой, расположен на красивом берегу, которым будут дальше благоустраиваться. Хотелось бы, около каждого дома была красивая спортивная площадка, детская площадка. Мында подростковларга спортивный манеж, именно бу качельне алып мында бәләкәй ясельный балаларга велосипед кебек инде шунда әзерләргә инде. Шулай дип уйлыйбыз инде, и анда менә чәчкәләр утыртырга подъезд яннарыннан шул чәчкәләр утыртырга уйлыйбыз. Монда ящикләр әзер, менә 2 ящик әзер. ГЭС бистәсенең 8-нче комплексында грант акчасына ишек алларындагы балалар мәйданчыкларын яңартырга уйлыйлар. Кайбер йорт яннарында балаларга уйнарга модульләр бөтенләй юк. Халык белән дә зур эш көтә. Активизировать работу не только старших по домам, вообще активных жителей, чтобы выходили, сближались, предложения свои как бы вносили. Деньги мы еще планируем потратить на проведение праздничных мероприятий, которые необходимы, мы так считаем, чтобы народ друг друга знал. Иң яхшы тос республика күләм бәйгедә Шаллыдан 22 үзидарә бүләкләнде. Барлык акчаларда комплексларын төзекләндерүгә тотылачак. Гүзәл Габдуллина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Кафе һәм ашханәләрдә ризык сыйфатыннан яки белгечләр хезмәтеннән канәгать булмасаң, шалтырат, кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек идарәсендә җәмәгать туклануы предприятиеләрендә хезмәт күрсәтү сыйфаты мәсьәләләре буенча кайнар линия эшли. Кызыксындырган барлык сораулар буенча 8 800 555 49 43 номеры буенча шалтыратырга мөмкин. Казан һәм Татарстан Республикасында яшәүчеләрнең сорауларына Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсенең туклану гигиенасы буенча күзәтчелек бүлеге белгечләре 843 272 80 33 телефоны буенча 10-нан 16 сәгатькә кадәр җавап бирәчәк. Электр энергиясы өчен тарифлары югары, устав белән таныштырмадылар. Шундый зор белән Шаллы ТВның кайнар элемтә телефонына Восход бакчачылык ширкәтеннән инициатив төркем мөрәҗәгать итте. Бакчачылар идарә эшеннән риза түгел, Лейсан Ханова дәвам итә. Восход бакчачылык ширкәтендә 2000-нан артык участок исәптә. Ширкәт вәкилләре әйтүенчә, гомуми җыелыш дөрес итеп үткәрелмәгән. Инициатив төркем гомумән идарә эшеннән риза түгел. Еллар дәвамында хәл итәсе сораулар күп җыелды диялар. Мин риза түгел, в основном только это водоснабжение. Бик начар безнең водоснабжение. Электроэнергия стоит киловатт 2,60, а мы платим 3,20. Нам 60 копеек накручивают на потери. 14 апрельдә узган җыелышта алдан устав белән таныштырмадылар. Смета проектын күрсәтмәделәр дип бакчачылар. Ширкәт рәисе исә үз чиратында шуны аңлатты. Агымдагы елның 1 гыйнварыннан бакчачылык ширкәтләре турында яңа федераль закон үз көченә кергән. Аның нигезендә устав үзгәртүне таләп итә. Бу хакта югыйсә кешеләргә аңлаткан идек ди Илдар Фәрхуллин. Җыелышның повесткасы алдан елган ителгән. Җыелыш алдыннан смета проектының кәгазе, аннары взносларның раскладка, суммасы каян нәрсә килеп чыкканын инде, штатный расписание кәгазен, аннары электроэнергияга түләү буенча кәгазьләре барсында бакчачыларга тараттык, алар белән танышып чыкты. Шәһәр һәм Тукай районы буенча бакчачылык ширкәтләре берлеге җитәкчесе Дмитрий Волков сүзләренә караганда, мондый конфликтлар гадәттә ширкәт эчендә хәл ителә. Яклар уртак фикергә килә алмаган чакта, алар берлеккә юристлардан консультация алу өчен мөрәҗәгать итә ала. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Тұрақсыз һәм эшсез Шолы ТВ телекомпаниясына Максим Никитин мөрәҗәгать итте. Ират сүзләренә караганда аның даими яшәү урыны юк. Ул подъездда төн кунарга мәҗбүр. Хөкем ителүе сәбәпле эшкә алмыйлар. Мондый катлаулы ситуациядан ничек чыгарга? Җавапны Мәрьям Файрушина эзләде. Максим Никитин 3-нче төркем инвалид, аңа 34 яшь. Хәзерге вакытта подъездда яши, 2011 елдан тораксыз калган. Шул вакыт эчендә урлашу өчен берничә тапкыр җәзага тартылган. Сажали меня за это время. Я 2 года находился в местах лишения свободы. А сейчас освободился, больше вообще не хочу туда возвращаться. Даже никому этого не желаю. Максим Никитин эшкә урнашырга тели, тик хөкем ителгән булуы комачаулый. Шулай да ул автомобиль юллары предприятиесенә урнашкан. Медицина тикшерүен үтәр өчен генә акча табарга кирәк. Предприятиедә яшәп торыр өчен урын да бирәбез дигәннәр. Авыр хәлдә калган кешеләргә перекресток социаль җайлаштыру үзәгендә дә ярдәм күрсәтәләр. Ел саен биргә 200-гә якын кеше мөрәҗәгать итә. Яшәр өчен 50 урын бар. С получателями социальных услуг при наличии обстоятельств нуждаемости в социальных услугах именно нашего учреждения. С ними заключаются договоры о предоставлении социальных услуг сроком до 6 месяцев. Срок может быть увеличен до года, но это очень чрезвычайная ситуация, когда необходима очень длительная работа по восстановлению личности человека, определению его инвалидности. Бүгенгә буш урыннар юк, әмма һәр килгән кешегә тиешле ярдәм күрсәтергә тырышалар. Эш урыны белән тәэмин итүдә мәшгульлек үзәгенә дә мөрәҗәгать итеп була. Тик бу очракта исәпкә басу һәм эшсез дип танылу өчен прописка кирәк. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Май азагында Шолыда Түбән Кама гидроэлектростанциясын төзүчеләргә багышланган стела ачыла. Төзелешне Татэнерго финанслый. Әлеге карар компанияның директорлар советы утырышында кышын хупланды. Башкарма комитет стеланы урнаштыруга рөхсәт бирде. 2019 елда Түбән Кама гесына 40 ел тула. Бу төзелешкә меңләгән белгечләрнең көче һәм осталыгы салынган. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Түбән Кама ГЭСын төзүчеләргә монументны гидростроитель төзүчеләр урамы белән Хөсәин Ямашев бульвары киселешендә 10-нчы мәктәп янында урнаштырачаклар. Һәйкәлнең нигезе инде әзер, каркас гидротурбина формасында. Шулай ук бирдә Түбән Кама ГЭС төзүчеләре исемнәре теркәлгән истәлекле конструкцияларда булачак. Барлыгы 100дән артык фамилияны сыйдырырга кирәк. Бүген металл конструкциялар урнаштыру буенча эшләр бара. Сегодня уже на этапе завершения. После этого произойдут работы обшивание вот этого металлоконструкции, потом благоустройство, брусчатки и уже лавочки, и уже как бы в принципе будет готово все. Бу территория элек ташланды хәлдә иде ди шәһәрдәшләр. Парка как такового не было же, а это стелу украсить, и я думаю, зеленые насаждения рядом появятся, и будет очень прекрасно. Так что спасибо тем товарищам, которые вот это вот вдохновились такой идеей и воплощают ее в жизнь. Очень красиво будет. И на месте, где стоит плотина Нижнекамской ГЭС. Как раз к месту, да. Здесь работники идут с Нижнекамской ГЭС и будут любоваться. Стелланы урнаштыру 1 миллион сумга төшәчәк. Подрядчылар барлык эшләрне дә май ахырында тәмамларга планлаштырдылар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Сен сау булыгыз. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КамАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. Реставрация и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. Ждем вас 17 апреля в молодежном центре «Шатлык». Приглашаем на выставку-ярмарку «Зеленые недели. Садовод Закамья» с 24 по 30 апреля в выставочный центр «Экспокама». Модная женская одежда из Беларуси. Новая коллекция «Весна-лето 2019». Скидки до 25%. Белорусская мода. ТЦ «Грин», 2-й этаж. В медицинском центре «Осанна» обследование и лечение по 11 направлениям. Оперативное лечение, УЗИ всех органов, комфортный стационар, современная лаборатория.